Hayırlı gün bağlar. Bugün biz sizin bilen ağaçlar turunda söyleşirbiz. Hazır min sizge ağaçlar turunda tabışmaklar aytırman. Siz cevabın bilirge tırışığız. Kışın da, jayın da bir tüslü. Nindi ağaç iken bu? Әйе, бик дөрес, шыршы. Икенче табышмак. Аппак күлмәген кигән, күлмәгенә тап тигән. Җәй башында җиләгемнән авыз итәрсез дигән. Нинди агач икән бу? Әйе, кайын агачы. Җәй башында кайын җиләкләре өлгерә. Өченче табышмак. Ай-яй матурсың агач, тәмле алмалар бирә. Аның алмалары кешене сөендерә. Әйе, алмагач, булдырдыгыз балалар. Безнең бүгенге темабыз агачлар турында булачак. Агачлар исемлегенә бик күп төрле агачлар керә. Күп агачлар урманда, паркларда, кайберләре бакчаларда үсә. Әйдәгез, урманда, паркларда нинди агачлар үсә икән? Шул хакта белик. Урман һәм паркта шыршы, нарат, кайын, имән, тал, юкә, өрәңгә агачлары үсә. Бакча агачлары булып, алмагач, шия, кара җимеш, шымырт агачлары санала. Агачларның файдасы бик күп. Мәсәлән, урман һәм парк агачлары барысы да кешенең сулыш органнарын дәвалый. Нарат һәм шыршы янында һавадагы кислород чистара. Наратның күркәсеннән төнәтмәләр дә ясыйлар. Шулай ук агачтан өйләр дә төзиләр. Бакчадагы агачлар кешеләрне үзләренең татлы җимешләре, бай уңышлары белән сөендерәләр. Балалар, мин сезгә бер уен уйнарга тәкъдим итәм. Әлеге уенның исеме Артык агачны тап. Сезнең каршыгызда урман, парк, бакча агачлары һәм алар рәтенә туры килмәгән бер агач рәсеме булачак. Сез шул агачны табырга тиеш булырсыз. Әйдәгез, башлыйбыз. Беренче рәттә шыршы, кайын, пальма агачы ясалган. Кайсы агач артык икән? Әйе, бик дөрес. Пальма агачы. Ул урманда да, бакчада да үсми. Икенче рәттә алмагач, апельсин агачы, имән ясалган. Бу рәттә кайсы агач туры килми? Уйлыйк әле балалар. Әйе, апельсин агачы. Афәрин. Өченче рәттә нарат, шыршы, тал ясалган. Кайсы агач туры килми икән? Уйлап карыйк әле. Бик дөрес. Бу рәттә барысы да урман, парк агачлары. Туры килмәгән агач юк. Булдырдыгыз балалар. Әйдәгез, тагын бер уен уйнап алыйк. Карагыз әле, бу рәсемдә агачлар үзләренең җимешләрен югалткан. Балалар, әйдәгез, агачларга ярдәм итик һәм һәрбер җимешне үз агачына кайтарырга булышыйк. Уйлап карыйк әле, бу җимешләр кайсы нинди агачта булырга тиеш икән?
Әйе, бик дөрес. Алма, алмагачта. Имән шикләвеге, имәндә. Күркәләр наратта булырга тиеш. Булдырдыгыз, балалар. Балалар, хәзер сезнең каршыда бер-бер артлы яфраклар рәсемнәре булачак. Һәм сез кайсы яфрак нинди агачныкы икәнен белергә тиеш булырсыз. Игътибар белән беренче яфракны карыйк. Бу яфрак кайсы агачныкы икән? Бик дөрес, бу өрәңге агачының яфрагы. Икенче рәсемне карап үтик. Бу ылыс кайсы агачныкы икән? Әйе, бу чыршының ылысы. Өченче рәсемне карыйк. Бу яфрак кайсы агачныкы икән? Әйе, бу имән агачының яфрагы һәм шикләвеге. Булдырдыгыз, балалар. Балалар, бүген без сезнең белән агачлар турында сөйләштек. Аларның кайда үсүләре турында белдек. Шулай ук аермаларын да танырга өйрәндек. Ә хәзер сау булышыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз, балалар.